Ну мен Түркиеге көчүп келүүчү тиги карлыгачlar дилер бит эле, биринчи карлыгачlardan деп айталар бит инде. 95-жылда келдим, Казан университетинде татфакны элегине битирген эдим. Мен күйөөгө чыгып келдим. Турмуш, булачак турмуш иптешим менен биз инде Казанда тааныштык. Ул анда түрк мерkezинин мүдүрү болуп келген эди. Анын менен китапхана ишлеринде жардамчы болуп жүрүп, ошай таанышып, досташып, үйлөнүштүк, анан күчүндүк. Мен мында тиги шунда ок Marmara университетинин мастер, тиги yüksek lisans программасына, аспирантура программасына окурга кирдим. Гүмүм түркү тарих программасына. Андан соң эне менин окуу тутунду. Анары 1-2 жылдан соң Türkiyat институтунда ишке да алдылар мени, иштеп да кеттим. Мен биринчи моменттан ок тиги университет жамаатчылыгы ичине, университет дайреси ичине кирдим инде деп айтам. Ауыр булдуму? Элбетте ауыр булду. Чүнки мен 90-жылларның орталары ул бит эле тиги биз Совет илинен, Совет или элегине ачыла башлаган. Биз эле тиги чит иллерни бирде билмейбиз, бирде көз алламыйбыз. Чит иллер, чит илдеги кишилерни биз кебек ойлойбуз. Тиги биз бит Совет илинде бик зур иксиз чиксиз Совет илинин һәр бир пучмагында бирок түрлүү кишилер жашайды бит инде, бирок түрлүү культура, бирок түрлүү рефлекслар, бирок түрлүү түшүнчелер, уйлоо рәвеше, өзүнүн тутуу рәвеше бит инде, бирок менталитети да мында келгеч бүтүнөй башка түрлүү бит инде. Мен чит илине биринчи тапкыр көрүүм болду. Ничеккене тиги түрки тил түркчө якын болмаса да ниндейдир гадәтләр бигрәк тә авылларында якын тоелмаса да, гомумән менталитет әлбәттә бик чит тоелды. Миндә бик үтә шундый авыр вакыт булып алды. Теге ностальгия хисләре, ияләшә алмыйча әзрәк азаплану. Аннары шунарга да карый. Мин күчүп килгән моментта әле бит әле интернет юк. Телефон бәйләнеше дә теге ул хәтле доступный түгел дип әйтик инде, кыйбат, гел-гел шалтыратып булмый. Шуңа күрә монда килеп урнашкач та теге туган телдән, туган илдән бүтүнләй теге кинәт кенә үзүлүү булды. Теге кинәт кенә арага ни кирде, теге стена, теге ирешелмәс булды күпмедер вакыт. Туган ил, шуңа күрә әлбәттә авыр булды. Качанрак минем уза башлады микән бу халәт? Бәлки бер 5-6 елдан соң узып җиткәндер. Теге инде бүтүнләй жайлашып биткәч, түрк телен мин тиз өйрәндем, чөнки без университетта ук өйрәнә башлаган идем мин аны. Мин монда килгәндә төркчә аңлый идем. Ләкин сөйләшүдә әзрәк барьер бар иде, чөнки татар теленә бик охшаш булганга күрә, охшаш телгә күчү дә авыр икән ул. Чөнки үз татар телеңне ничектер бузып сөйләшәсең шикелле, ул теге организм анарга каршы чыга. Алай итәсе килми, теге авырсынан. Аннары 1 ел, 2 ел, мен бит әле укыдым да, теге аспирантурада укыгач, минем ул процесслар ничектер бәлки тизрәк тә узгандыр телне өйрәнү процессы, чөнки гел укырга кирәк түркчә, язырга кирәк, сөйләшергә кирәк түркчә. Минем ул ничектер тизрәк барды. Телне өйрәнеп җиткәч, әзрәк теге ияләшеп җиткәч, улар да бит инде менә шул теге телефон, интернет, теге скайплар килеп чыкты. Аннан соң инде бүтүнләй теге ияләшенде, ничектер узды. Аннан элек мин бер 6-7 ел барды микән ул әби белән бәлки 10 елга да сузылгандыр. Мин хатлар аша без аралаштык туганнар белән. Бигрәк тә әби белән хатлар язышып аралаштык. Но аннары теге скайп чыккач, ул хәл бузылды. Скайп, телефон, ул бит инде авылга хәтле теге барып ирешкәч, аннары минем әби дә хат язуны ташлады. Ул да заманга теге заманча булды дип әйтим инде. Аннан соң инде телефон, скайп, хәзер интернет, WhatsApp бар бит инде хәзер. Хәзер инде ул теге сизелми дә. Теге илләр арасындагы читләр сизелми дә. Мин элек бәлки 2000-нче елларга кадәрдер теге Татарстанга кайтканда
Миңа ияләшергә кирәк иде. Бер атна чамасы татар теле белән рус теленә күчү. Һәм гомумән ул менталитетка яңадан ияләшү процессы булып ала иде миндә. Аннары кире кайткач, кире якка таба күчү була иде. Ләкин хәзер миндә ул гомумән юк. Миңа мин Мәскәүгә, Казанга барып, шундук кирип китәм. Теленә дә, ничектер, мохитына да кире кайтканда, кайчта мин бер нәрсә сизмим, мин бер дә аерылган кебек түгел моннан. Ничектер, барсы да тигез итеп утырды дип әйтим инде. Тагын нәрсә сөйләргә мөмкин. Шәхси сораусың. Әү? Менә бу шихар мишәрчесе. Ул мишәрче. Мишәр, мин бит мишәр. Кирмешәндә безнең авыл бәркәтә. Сезгә уңайлы. Ха? Миңа уңайлы булгандыр инде күрәсең, мин бер дә сизмәдем дә төркчәдә, чыннан да төрекләрнең дә чысы бит инде ул. Миңа шундый мин үзем белмим кайвакыт нәрсәгә тап булырмын. Миңа аның шундый бер проблема түгел, сорау эмас. Төрекчә эшләргә курыкмадыгызмы? Сүз әйтегез, телләр охшаш кебек, хәтта менә кеше әйтте, син кайтасың Казанга, сөйләшәсең татарча, син әйтә, төрекчә сөйләшмә, төрекчә, татарча сөйләшәм, юк, син төрекчәләрен кыстыра. Сездә бар ул бераз. Төрекчә нигә җөмлә структурасы әзрәк, җөмлә төзелеше сездә төрекчәрәк. Интонация бераз. Миндә хис иттем. Миндә булды ул, мин әйткәнемчә, беренче моментны әле төрекчә өйрәнеп кенә килгән моментны әйттем бит, миндә барьер була иде, мин сөйләшеп китә алмый идем. Анда миндә авыр хисләр уянды, чөнки үз татар телеңне ничектер онтасың, нитәсең, анарга хәтта хыянәт итәсең кебек бер хис булды. Аннары бер момент булып алды, минем төрекчәм татарчага караганда яхшырак булды бер ара, чөнки миңа төрекчә өйрәнер өчен татарчаны онтып торырга туры килде дип әйтим инде. Организм шулай таләп итте, мин аңлы рәвештә аны онытмадым. Русчада шулай ук. Арткарак планга күчеп торды. Ул 7-8 елдан соң узды дип әйтә алам. Аннары миңа нәрсә ярдәм итте? Миңа монда килеп урнашкач та миңа беренче көннән үк дип әйтергә була, тәрҗемә буенча мөрәҗәгатьләр күп килде. Русчадан төрекчәгә, төрекчәдән русчага тәрҗемәләр. Аннары мин рус теле дәресләре дә бирә башладым. Частный уроклар рәвешендә дә булды, аннары университет базасында бирә башладым. Аннары мин бер ара татар теле курслары да алып бардым. Менә в данный момент, менә хәзерге вакытта мин алып бармыйм, ләкин бүтән бу эшчәнлек, мин рус теле белән дә эш итә башладым. Татар теле белән дә эш итә башладым. Алар ничектер миндә 3 тел үз нишасына кирип утырды. Һәм мин алар арасында бик рәхәтләнеп күчеп йөри башладым.